шундый бала биргән безгә. Һәм милләтебезгә рухи көч биргән бер ятлык дип кабул итәм мин аны. Безнең татар галәме дә була алмый Тукайсыз. Кемнәрдер бетәбез дип шум сала, курыкмагыз. Тукай ул бийек затлар җөмләсенә керә. Бийек затларның дөньясын аның беркайчан да ачып бетереп булмый. Үзебезгә дә һәм киләсе яшь буыннарга да уят булмасын. Без Тукайны армый талмый өйрәнергә тиеш. Рәхмәт. Язучылар берлегеннән генә үткәрелмәй, монда безнең мәдәният министрлыгы шул ук театрларыбыз да, шул ук галимнәребез дә, менә бүген күргәнсездер, монда шагыйрьләр дә, язучылар да бар иде, артистларыбыз да бар иде, шул вакытта фән эшлекләребез дә, художниклар берлегеннән дә килгәннәр иде. Тукай барыбызныкы да, шуңа күрә бу уртак эшләнә торган әйбер. Инде теге шагыйрьләрнең чыгышлары күбрәк булса дигән әйбергә мин җавап бирәсем килә. Тукай безнең шагыйребез, шагыйрьләргә, шагыйрьләр белән рәк килергә тырыштык. Тукайның вафат булган көнен искә алырга килгәнбез икән, без инде шәкертләребезне дә алып килдек. Ул ел сайын шушындый дуга кылуларыбыз бар. Әлбәттә, менә без әле басып тора торган шушындый бер мизгелне сезгә әйтәсем килә. Бу Әмирхановлар кабере янында без басып торабыз икән. Менә монда Мөхәммәд Зариф хәзрәтләренең кабере. Ул Габдулла Тукай хәзрәтләренә үз вакытында җиназа укыган хәзрәт. Алар Иске Таш мәчетендә имам вазифасын үтәгән вакытта менә шушындый тарихи бер вакытны да сезгә әйтеп китәсем килә. Әлбәттә, тормыш әле безнең алда, оныкларны да, балаларны да менә җитәкләп бергә аларга тарихларны сөйләргә дип шундый әле бит әле балаларны алып килеп түгел, аларга нәрсәләр сөйләргә, аларга бит үзең дә мәгълүматың булырга тиеш. Шуңа күрә менә бүгенге көндә без шуңарга әзерләнәбез.